Тренер Рейса Галимова 60 елга якын балаларны yüзү усталыгына өйрәтә. Моңа кадәр Зәйнең старт спорт комплексында эшләгән ханым хәзер яңа Дулкын бассейнында дәресләр алып бара. Балаларның кичкенәдән сәламәт яшәү рәвешен белеп үсүләренә чын күңелдән сөенә ул. Аның укучыларының уңышлары да күп. Балалар миннән тугачта җири башлыйлар да, аннары Киевгә генә чыгалар, эшләргә генә китәләр и институтка. А так жирилер школны бетергенче. Вот, поэтому балалар жараталар. Кичкенәрәкләрне исә аерым бассейнда yüзәргә өйрәтәләр. Алар белән тәҗрибәле тренерлар шөгыльләнә. Бассейнга шәһәр балалары гына түгел, авыл җирлекләреннән дә бик теләп киләләр. Хәзер малайлар, кызлар чираттагы ярышларга әзерләнә. Моның өчен суда гына түгел, заманча тренажер залында да махсус күнекмәләр узалар. Биредә шөгыльләнүчеләрнең уңышлары да бар. Күптән түгел Чистай шәһәрендә узган лидер Заками yüзү ярышларыннан да зур җиңүләр белән кайттылар.